Ашның бәрәкәте кунак белән ди татар халык мәкале. Бу сүзләр 100% безнең тапшыруга да туры килә. Сәлам дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүгенге кунагыбызны каршы алыгыз. Эстрадабызның популяр җырчысы, үзенең җырлары моңнары белән меңләгән тамашачыларның күңелен яулаган Азат Фазлыев. Азат, рәхим ит. Сәлам Булат. Сәлам. Күптән күрешкән юк синең белән. Күпме җилләр искән, күпме сулар аккан, күпме кояш чыккан, күпме баткан диярсең. Я, Азат, инде күрешмәгән дигәннән, син хәзер гомумән килдең бүген бу тапшыруга 3 бала атасы буларак, шулай бит, әтисе буларак. Шын күңелдән котлыйм. Күптән түгелне туган кызыгыз белән Зифушка дибез, без үзебезнекеләр, сез кем дип әйтәсез? Бездә Зифушка дисең, менә. Яхшы, без әле Азат балаларга да, гаиләгә дә әйләнеп кайтырбыз бераз анасыбрак. Хәзер нәрсә әйтәсем килә, менә. Син килгәннән бирле бер нәрсә бездә үзгәрешсез калды. Ул да булса безнең тапшырыбызның генераль спонсоры. Кукмара металл савыт-саба заводы. Менә бу Кукмара сәүдә маркасы җәмәгать вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Россиядә Кукмарада җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча шәп һәм тәмле пешерә торган савыт-сабаларны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм шулай ук инде әлбәттә аларның бар фирменный кибетләре Кукмарада, бар Казанда. Казанда аларның адреслары хәзер арта менә. Арта инде берничә кибет хәзер булдылар. Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б, бу Горький парк Сөдә үзәгенең беренче катында, шулай ук Мусин урамы 23Б һәм дә Ленинградский урамы 27 адреслары буенча урнашкан кибетләр. Әйтергә команд Царевода ачылды бит әле. Царевода юкмы андый мондай танышларың туганнарың? Царевода бар. Бар менә аларга әйт. Әйе. Без үзебез кулланабыз. Менә Кукмара кибетләренә барып алсыннар. Вәт җәмәгать Казан дисеме, Кәстрүл дисеме, иң җайлы, иң рәхәт, иң уңайлы савыт-саба миңа калса Кукмара фирменный кибетләрендә. Рәхмәт. Булды. Монсы булды бер, монсы булды ике. Һәм тагын бүген. Менә бүген күреп торасың стилдә Кукмара табалары гына түгел әле, башка нәрсәләр дә бар. Менә монда хәтта язылган Хатай маркет дип. Бүгенге чыгарылышыбызның спонсоры бар, ул да булса Хатай маркет кибетләре. Хәзер игътибар экранга. Дуслар, мин Хатай маркет кибетендә, монда Төркия кухнясының милли продуктлары, ризыклары күреп торасыз. Киң ассортиментта. Әгәр дә менә киштәләр буенча китсәк, күреп торасыз монда оливкалар, монда төрле соуслар, мойлар, монда төрле ярмалар, менә булгур, шулай ук чечевица. Чечевица татарча ясмык була җәмәгать. Без әле аңа бүген әйләнеп кайтырбыз. Менә монда инде балалар өчен конфетлар, төрле тәмрүшкәләр, монда консервация дисезме, барысы да. Менә, кстати, Төркия бурычлары, шулай ук әлеге киштәдә күреп торасыз. Хәзер барабыз башка киштәгә, күрсәтәм башка ассортиментны. Шулай дуслар, Төркия кухнясы дөньяда иң сәламәт кухня санала. Алар әле генә өлгергән яшелчәләр, җиләк, җимешләр ашыйлар. Күп күләмдә шулай ук сөт ризыклары, төрле сырлар һәм әлбәттә инде зәйтүн. Менә ул аерым игътибарга лаек. Карагыз, монда зәйтүннән эшләнгән төрле майлар, Карагыз әле монда зәйтүн үзе, с косточкой, без косточки дип әйтәбез инде. Һәм алардан төрле пасталар, әйберләрне күреп торасыз әлеге киштәдә. Һәм инде дөньядагы иң тәмле тәмлүшкәләр, ягъни төрек десертлары турында әйтмичә булдыра алмыйм, дуслар. Карагыз әле, нинди киң ассортиментта. Монда шул ук біз яраткан рәхәт лукум, пахлава, халва дисеме, төрле шоколадлар, төрле конфетлар, төрле пасталар, шулай килегезләр менә монда якынрак. Диабетиклар өчен бер дә шикәр кулланмыйча әзерләнгән ризыклар, продуктлар бар. Менә бу махсус диабетиклар өчен тулы бер киштә менә монда. Иде әкренләп без сезнең белән кахва һәм дә чәйләр янына килеп җиттек. Дөньяда иң танылган кахва миңа калса Төркия кахваларыдыр. Әлеге Хатай маркет кибетләрендә аларның бик күп төрле сортлары һәм ассортиментлары бар. Дуслар, Мулланур Вакитов урамы 6-нчы йорт һәм шулай ук Бауман урамы 68-нчы йорт адресы буенча урнашкан әлеге кибетләргә килеп, сез әгәр дә TMTV промокодын әйтсәгез, һәр барчагызга да бөтен төрле продуктларга 5% ташлама булачак. Шуңа күрә Хатай маркет кибетләренә рәхим итегез. Я, Азат, спонсорлар турында аңлашылды. Спонсорларыбызны алдан ук әйтү бүген юкка түгел. Ни өчен дигәндә, менә бу без бөтен теге ризыкларны, ингредиентларны дип әйтик, Хатай маркет кибетеннән алдык. Гомумән бүген ике спонсорны берләштерәбез дә. Һәм менә шул спонсорлар ярдәмендә син менә тәмле ризык пешерергә тиеш буласың. Менә бу кастрюльләр ярдәмендә менә бу ингредиентлар белән нәрсә пешерәсеңне хәзер берничә мизгелдән белербез. Шулай итеп Азат эшне башларга кирәк. Менә бөтен ингредиентлар.
Шул кибеттен дисәң дә була. Ну, суган кешер бәрәңге үзебезнеке инде. Тавык үзебезнең тавык. Үзебезнең бакчада. Өзіміздікі. Үлән үзебезнеке. Калганнары менә шул Хатай маркеттан, кастрюльләр беләсең инде Кукмарадан. Так. Менә монда иң беренче нәрсә икәнен беләсеңме син моның? Чичи. Чечевица. Чечевичный суп ди. Бу аларның инде ял тергә йөргән бар бит инде. Аларның йөзе каш инде. Алар аны ашырга яраталар инде. Бик файдалы. Алар үзләренеке диләр инде аны. Без карышмыйбыз. Аның бар икән татарча исеме. Білмейм. Менә мин дә белмәйдем, білдем. Ясмак. Ясмак? Ясмак ае. Бар ястык, бар ясмак ае. Ясмак ашы. Чечевица, ясмак җәмәгать, менә белеп калыгыз. Шуны безгә пешерергә кирәк булачак. Ашаган гына бар, мин үзем дә, юк. Хатынның пешергәне бар инде аңлашыла. Ләкин шартына туры китереп пешергән бит юк кебек минем. Біз бүгін шортына туры китеріп пішіре тиеш. Тиеш ае. Ну, монда сиңа беразна ярдәмгә инде менә бу теге подсказкалар бар, аңладың? Мәсәлән икән. Так, Булат айда. Алайса, хәдер эшлебез. Біз итне куйып җибәрбез суга. Әйе. Безнең итле шулпа булыр. Итле шулпа ясарбыз. Булса да ярый. Иң мөһиме тавык. Так, без моны алып. Һәм инде безнең Зарманда спонсорыбыз куябыз. 11 Кукмара табасы синең булса, Бездә Кукмара табасы булмасын, бездә Кукмара табасы. Так. Ансы нәрсәгә кирәк? біз менә үлем суган белән кешене кыздырган. Баш өсте, бик дөрес фикер дип уйлыйм. Азат, Пычакларның любойны. үз кулларым белән салып җибәр инде. Мин пешердем дигән була. Бисмилlah әйтик. Үзең пешереп җибәр шунда. Шунда китте пешерергә. Ансын алып куйсаң да була. Әйе, булды. Так, мен эшне башлыйм. Эшне башласак, булай да. Бисмилlah әйттек, Аллага тапшырдык. Мен монда инде кыздырып җибәрдем. Хәтта мойлары да бар үзләренең китәләрнең. Хатай маркетның. Ярар, Азат. Күптән күрешмәдек синең белән. Ну, һәр хәлдә без тапшырык саларында күрешмәсәк тә булай. Шунда тормышта, концертларда, теге исә бу мәйданчыкларда гел күрешеп торабыз, Инстаграмда күрешеп торабыз дигәндәй. Тормышчылар бит хәзер Инстаграмда аерылганда юк. Соңга зур үзгәреш ул сезнең тормышыгызда, гаиләгездә. Өченче бала алып кайту бу инде кыз бала булу шулай бит чын күңелдән котлыйм. Әле исеме дә миңа бик якын исем сайлагансыз, Зифа дип. Молодцы, бик матур исем сайлагансыз. Җиңел сайладык без аны, Булат, без эзләмәдек тә исемне. Шул Зифа дип менә ничектер алса әйтте дә. Барыбызның хәрефләребез дә бар. Матур исем. Шуңа барсында Аңлашыла да. Уштык. Бәхетләреңнән алса күп булды инде Зифага. Безнең 4 ай булды. 4 айдан артты. Я, ничек ул кыз? Мин беләм. Менә мин сезне хәзер аңладым. Аңладыңмы? Менә мин хәзер аңладым. Ой, әле Азат, әле үсә бара, әле кычаклап ятканда, әле әттә дип әйтсә кыз бала. Эреп китәсең. Ул бит инде безнең көтеп алган бала. Ничектер. Без инде 2 малайдан соң өченчесе шул малай булыр дип бераз сузып та йөргәнбез. Бакларга карап инде. Бакка карадык. Яни күптән түгел бит. Булатның да өченчесе кыз малай булмады дип уйладык та. Безнең дә инде малай булырдыр дип. Өченчесе апайтыз, ну 4-нчесе әле булар ала берсә. Сезнекеме? Йо, рәхмәт. Без ул теге ул лавканы яптык инде. Рәхмәт. Шуңа күрә кызны теге көтеп алган бала. Минем өчен бик тә якын. Уйламаган Худайның бүләге. Идән чыгаса килми инде хәзер. Рукка бараса килми. Бөтенләй үй кышына өйрәнеп барам. Бит теге балалар янында буласы килә. Ул кыз бигрәк әтигә аның хәзер аңладым мин әти белән кыз арасында җип бар дигәнне. Анда җипне аркан анда. Әйе. Монда ул тартып тора. Шуңа күрә мин сине аңлап, син бигрәк тә ишәү бит әле. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Исән сау үстергәсез, яме? Амин. Әйе. Нәрсәләргә өйрәтеп өлгерде сезне? Теге төк стимәсен, теге алай. Бик алай теге. Йоклый торган баламы? Йоклый торган бала. Атасына шагын әйбәт ашый. Шуңа күрә әлегә аппетит әйбәт. Әлегә Аллага шөкер күстибәсен. Абыйлар ничексең? Абыйлары көнләшмиләр? Юк, көнләшмиләр. Бик көтеп алдылар, яраталар. Ну, көнләшү бар инде ул. Теге алтыным, кызым алтын дип яраткачтан без нинди металл дип сорыйлар. Малайлар. Без нинди металл дип. Без алюминий ди. Әйтәм, юк, сездә алтын. Вольфрам. Андан соң инде киченнән теге әйтәм, тәмдишләр улар йоклагыз дип теге кочаклап үрчеп китәсен. Әти безнең янда ятып тора инде диләр. Әйтәм, мин Зифа, әни янына чыгып ятам инде.
Анда мен тем ярдәм итәргә кирәк. Шулай дим инде. Все понятно с тобой. Үзләрен әйтәселәр икән. Без бит үсәбез хәзер диләр. Төрттірәләр Аннан инде без бар. нәдә яталмыйсың диләр. Шуңа күрә Төрттірәләр. Так, Яхшы, так, май. майналарыбыз да бит. Менә монда зәйтүн майы бар име? Шул ук әйткәнемчә әлеге кибеттән, ул төрек кибете, менә анда хәтта теге тәмләткечләр дә төрекнеке диерсең. Алабыз әйтү майын. Зәйтүн ал. Азат, мин күрсәтүем монда biraz. Өр-яңа. Кызып китте. Ашып Үзем ашып җибәрәм. Ашып җибәрәм әле бисмиллаһны укып. Алайса, теге ашмасаң гел ашылмыйчадыр ул. Үзем башлыйм әле. Үзегез өйдә нинди май кулланасыз? Без зәйтүн майы кулланабыз. Төрлесе бар инде. Төрлесенә Салатка әйбәт инде ул. Салатларга. Без дә кыздырга да кулланабыз бүген. Булса, әйбәт булсын, майлы булыр, тәмле булыр. Жәлләмичә сал. Так. Ага. Кызыбызның әйбәт. Кыза монда. Я Азат, менә инде мин әле бер күреп өлгергән идем синең, бер зинди иҗатка кернәп күчербез. Син үзеңнең концертларың белән чыгып китмәкче идең, менә ләкин бу Бездән генә тормый икән аңладык. Бездән генә тормый икән аңладык. кахар вирус. Бу планнар зурдан ия. О, нәрсә дип әйтим. Бу алсу декретта булган вакытта син тик тормас өчен инде. Бераз. Без бит иҗади кеше. Әйе. О, теге нәрсә дип әйтим. Ризык күңел өчен ризык дип әйтәсем килә. Җан ризыгы. Шуңа күрә алсу сыгына булса да, алсу да алга куй. Пешердек. Алсу сыгына булса да, Агач кашык булса, агач. Ага. Әйе. Алсу чыгасы килә. Бөтен Instagramда артистларның концертларына карыйсың да, концерт куясы килә. Әйтәм, алсу чыгабызмы? Юк, мин әле чыкмыйм, теге кыздан Миңа байлар рәхәт әле. Әйе, яратасы килә. Үзем дә яратасым килә, ләкин без иҗади кеше буларак күңел сырый. Күңелгә теге тамашачы кирәк, алкышлар кирәк. Мен тем ярамый, үзем чыгып керәм, biraz әйләнеп кайтыйм әле. урап кайтыйм. Урап дигәнем рәхәтләнеп, программа ши башладык, планнар зурдан иде. Ләкин бездән генә тормый. Безнең тормый шул. Инде бу дөньялар тынычлангач, тынычланыр дип ышанабыз инде. Алла риза тынычлангач, дөньялар ачылгач, бергә тамашачылар белән күрешергә насыйп булсын. Әлегә тәмле краш аша шулай гына булса да аралап торышса. Булса да Булса да күрешеп торышабыз. Азат, әйдә без бу ашка, кырырга кирәк. Сездә кырыл диләрме? Бездә ул Сездә кырыл. Бездә кер уалар. Кирне уалар, моны кыралар, кишерне кыралар. Кызык икән сездә. Так. Ярар, җырлар. Менә әле яраткана кебек бер җыр чыктымы әле тагын берәр шуны. Шуны бәрә алырдай, шуны узырдай. Яңа җыр. Соңгы вакытта синең ассоциацияләр шул җыр белән. Минем, ул минем визитный карточка әйтәсем килә. Әверелде. Ул җырым Ул җыр мине теге сольный карьера буенча күбрәк танытты бит. Әйе. Хәзерге көндә сольный җырларым бик күп, дуэтлар да безнең күп, ләкин менә бер бик матур мәгънәле җыр әзерләдем. Бит яңа җыр чыкты, чыгачак инде. Сәйбәт алар җырлап китте. Онталмасың. Йөрәгеңнән алып ташласаң да, икенче яр сөя, башласаң да, сагынмасаң иркәм, сагынмассың, син бер кайчан мине оныта алмассың. Бик матур җыр бит ул. Аның авторы кем? Аның авторы Булат Шарипов. Булат Шарипов. Булат, син сонда баянист кемнәр белми. Адашыңа бирсәң булмыйдыр менә инде ул. Аннан соң Булат шулай ук җырлар бик күп миндә, улларым бар дигән. Булат дип торган. Соң вакытта туктата. Азат әнә теге зур кашыкны бир әле, зур зурсын бир әле, җыйып алып без моны. Так. Тиз генә. Ой, моны кебеге дә аппак күрдеңме ничек? Әйбәт тавык. Чиста тавык. Чиста тавык бу, субханалла. Чиста гына тоттык. Тәринкәдән генә кулдан гына эшердек. Душта гына җондырып. Душта гына җондырып. Пастилләрен алыштырып. Көтәклектә. Атылда тоттык. Шундый тавык. Аристократ тавык иде. Әйбәт тавык иде. Кешелекле иде. Так. Безнең Кишеребездә булдымы? Так. Кишеребездә әзер. Нидә кишендә? Салык безнең хәзер. Так. Булат Шарипов. Булат, менә улларым дигән җыр. Әтәем дип торган улларым бар, улларымны кышар кулларым бар. Рәхмәтлемен шуңа Ходаема,
Şükür etip yaşayayım bulğanına. Мен ол жыр вообще қызық түгел. Ұлдарым деген. Сиңа кызык түгел. Мен вообще қызық түгел ұлдарым деген. Чем ол деген? Оңлағансың біріншіге. Иә, ол- Бұл жыр аптырмасам да бұл. Ол жер шыққаш, бүтін кіші ойлады, ол вақытта бітін ал сойны қысақлайды. Енді қазір. Точно малай кетелер деп. Әйе, бүтін енді бүтін кіші малай тауып қойғандар еді, қай біреулер исімдер де қосып қойғандар еді. Аха. Шуңа көре ол жер білен әттігі Қызықты не болды? қызықты хәлләр болды. Так. Аллаға шүкір. Демәк, дуэтлар әлі. Дуэтлар? Яздырғалаштырасыз ма, әлі алсу қайттымы әлі ижатқа? Пандемия да болды бітін, evet. Пандемия вақытына тек атмадық, олар қызалып қайтырған. Екіншісі бек көп жырлар шәттік, яңан дуэтлар бек көп, клиплар түшірдік. Нәтижеден TNT каналында ол клипні көрешек біз. Бүгінгі күнде 2 клипіміз әзір, тағын 2 клип түшірілі. Шуңа көре пландар зұрдан. Тик ятмайсыз? Жоқ, тик ятмайбыз. Ол біздің ижатны бір қашыны тегі. Ол бізге көңілімізге ең жақын. Бизнес білән, ижат білән. Ижат білән. Һәр нәрсенің өз орны бар. Бараға тиіш. Шуңа күрә тамашачылар алла берсә көтегез. Матур безнең чыгышлар булды. Әлбәттә инде ул чыгышлар Татарстанда, Башкортстанга кергәлисезме? Әле сорамадык кергәр икәнен. Әле бармадыгыз. Әле бармадык. Барып карамадыгыз. Барып карамак. Инде Татарстаннан башлыйбыз һәр вакытта да. Гастролебезне. Сез пандемия хәтле өлгергәнегезме ул якларга чыгып? Biz pandemiya хәтле безнең 40 концерт куелмыш калды. Менә март аеннан апрель-май 40 концертыбыз. Башкортстанның яңа шәһәрләрендә, районнарында булырга тиеш. Кызганыч, анда афишларыбыз юк та. Билетларыбыз да бар. Димәк, әле моңа әйләнеп кайтырга була. Кайтырга язсын инде. Кайтырга язсын. Амин. Ул якларда тынычланып. Җырчы кеше минем уйлаганча сәхнәдә җырларга тиеш. Вә. Кухняда пешерергә тиеш. Әйе. Кухняда пешерергә тиеш, сәхнәдә җырларга тиеш. Тәмле керәштәгенә хатын ишетмәсен. Юк, ну сиңа хатуры килә дә бит, барыбер өйдә күбрәк. Алсу бала белән булганда, Бала, мен кайтканда бала безнең белән. Пилёнкалар алар инде хәзер. Буны елештек. Елештегезме? Елештек. Икенчелегә туры килдеме инде? Син уртанчы малай бит инде, икенче менә. Балам, Икенче бала белән икенче бала арасында ничә ел? 8. Ну онты белгергәнсез инде, димәк. Олы-олыбызга 12. Уртанчысына 8. Зифабызга 4 ай. Әзгә кызга сайлы, әзгә мин кызларга ярдәм. Монда да. Димәк, иң кызыгы. Участокка бастыгызмы әле чиратка? Әнә кичкенәсе бар анда, кичкенә балык кашыгы бар. Әнә. Җир бирәләр беләсеңме? Безгә менә. Әйе, сезгә. Шунак менә. Шунак. Менә бит юк уйламаган әйтез. Юк, чиратка басырга кирәк, шунак. Шулай менә. Өченче бала өчен җир бирәләр. Юк, мин беләм, сез каядыр йорт саласыз. Килгән менә бит тәмле керәшкә. Каядыр йорт саласыз беләм мин. Каядыр Казан тирәсендә. Шуңа салыйммы? Сал. Син әйт, мин сорыйм сине. Тагын? Әзгә сал. Булды. Ул әле йорт салынып беттеме әле ул? Йорт инде уже бетте менә. Түбәләрне ябытабыз. Не булып, тәрәзәләр куйдырып алабызса, шулай әзерләп калдырырбыз дип уйлыйбыз быел кышка. Проект үзегезнеке. Теге Проект үзебезнеке, үзебез теләгәнчә. Юк, 2 катлы. Стенасы 3 катлы. Стенасы 3 катлы. Беклеккә 2 катлы дип әйтәсем килә. Без бит инде авыл баласы булгач, сез дә бит үз йортыгыз белән торасыз. Аллага шөкер. Авыл баласы булгач, авылга тарта кар керәсе килә. Бу Башта керәсе килә инде шулай. аннан соң чыгасы килмәде. Директә карлы ел булса, үзәкләргә дә. Менә ансы әйбәт. Сез теге җайлар рәхәт. Чыгып менә эзеп керергә. Быелны безнең без теплица куйган идек быелны. Гомер булмаган теплица куйдык. Алгысыга карап торасың, эзеп кенә керергә. Сездә үзеннән үзебезгә күп бөтен нәрсә. Барысы юк кебек. Yo, аны бит бары күп утыртмыйсың инде. Сез теплица утыртың, помидор куяр. Шуны хәтле ни булды? Әллә без кемдер әйткән, теплицага беренче ел куйгач, уңыш шәп була имешендә. Аннан соң теге ширләр керә башлый инде, аны хәтле уражамый. Быелны җыеп өлгереп булмый теге. Әллә исән шундый кызык яздырган, кыяр нападает, дип өлгереп булмый. Кыяр күп, помидор да бит шундый менә әле качан менә бер 2 шатны элек
Біткендер инде қиялы помидорлар жиып қойғандар етеген ақтыдан. Қышқада отырмысыз? Yok. Yok, Алайса кибетlerden kim alır? Bizim şu özü turta başlasa, üstüne başlasa. Şulay. Рәхәт, чынлап та изеп кереген нәрсәдер. Ләкин мин андый теге фанат түгел, бәрәңгеләр утыртып инде. Бәрәңге авылдан да кадыр алырга була. Мин уйлаучы. Шулай бит. Вот, бирсен Ходай планнарыгызны. Шуңа Озат эштә бетте кебек монда беләсеңме? Бәрәңгене турап қоймын. Безнең, Бәрәңгене турап салайық. Әйдә менә бик зур эшләр исен шул бәрәңгене. Берничә эшкә монда ваклапма турап куйсаң да була. Я итәргә бара алдыгызмы бу елны? Ял итәргә дип Алдыгызмы менә шул? Бүген Төркия рецептында Төркияләргә. Төркиягә юк йөри алмадык. Быел теге балада кичкенә булгач нәбит. Но эшләр буенча читлегә барып кайтырга туры килде. Бу теге бизнес нинде? Кысаларында дип әйтәм. Бизнес кысаларында барып кайтырга туры килде. Но Төркия сагындыра инде барыбер. Түркия сагындыра. Merhaba arkadaş, nasılsın? Maya, çok güzelim. Ben çok iyiyim, teşekkürler. Çok iyiyim, Maya. Varsa da alabilirse barga isep var. Kız azırak üstün de. Kız azırak üstün. Hem kabattan dünyalar tanışlansın da, granitsalar nıklap açılsın da, yapılmasın da. Nasıl barıp aytabız? Alabilse. Ya, bunысы anlaşıldı. Azat bizim bik təmli болып qara. Мен şu yaratam. Soğan bine kişini kızdırır. Şunu yaratasın. Ben de şu bik yaratam. Bizim bilirsin biz tomatlı pasta salabız deyip etken için bilen bunda. Haydi. Ruşu Türkiye'de. Hayır, Hatay market. Türkiye'nin ki. Hatay markette bilirsiniz. Sizler var mı Hatay degen söz? Var. Hatay degen söz var mı? Hayır. Hatay marketinin Tak, bal kaşığı kadar var iki. Bal kaşığımında benim. Sinde, ay şunu bana. Bal kaşığımında. Sağ ol ya. Hem tamam gerek. Bu bizim aş bu kızıl bularga tiyir. İşlerini koyalım. Ay kızdırıp ala. İyi mi hemen bu tege mara tabalarında yabış mı iki mi bilesin mi tege? Ay işleri. Ya tamam ne bu birinde ana tegenesteyim de bilmiyorum nasıl. Barış mı? Yok. Mısı bir temnüşke, mısı sana. Temnüşke. Mısı barış bularga tiyir. Barıştır. Şapran aşağısı mı? Benim uzun bıçak yok. Kolum bıçak tabi. Kolum bıçak. Cemaat bizning lani ish qolmadi. Bizning ish bitti deyarlik. Hozir mana tovuq pishib chiqsa. Nima ekan? Oshim ekan? Yo'q, bo'lmadi hali. Neden? Aşı tuğu mu? Ha? Aşı tuğu. Yo'q. Yok. Paprika. To'xta. Su gerek mi? No, biraz natan salsam bo'la. Ozgina aka. Biz piratlar yaratamiz shunday kirib, qo'shi biraz bo'lsa yondira boshladi. Menga suv kerak jamaat. Men hozir suv izlagan orada biz bu ishimiz. Bu ne bu basa deydi. Biz hozir bu ishimiz. Bu qadriysizmi? Chishivitsa tatarchanchik. Yaz. Yastık. Yasmak. Yasmakla bunda azotamiz, bularni bunda azotamiz, tovuq etini olamiz, bərəngini bunda azotamiz, isib pishib chiqadi. Bitta itni va salam. Biz senga bir qiziqli rubrika hazırlab qo'ydik. Biz bularning barisini ko'ramiz. Endi rubrikani da ishlab boshqarib chiqarmiz. Bir naqadar reklamadan so'ng. TMTV telekanalida Təmli Kurash topshiruvi davom etadi. Bizda qonaqda bugun Fazlı Azatov. Azat Fazlıyev. Hem senin yaşımı qarşımaydı. Ay. İşleri. Mənə bunu yaşlılarga oxşagan. Azgina pişəsi qaldı. Bak. Senin parodiya qastı ekonomiyini. Bilader. Bir neçə tapılmay. Biz parodiya yaratamiz, Tatar xalqı parodiyani yarata. Bulay tirib birim bunday. Bir jir söyleysің da. Şul jirni jirlay başlaysan o'zing bo'lib, anasini sen aytgan bir isim familiya berajsan, sen shu chirchi bo'lib jirlay başlaysan. Anasini aytgan boshqa isim familiya, sen shu bo'lib qo'shasan. Mana shu aytib 5-6-7 kishi bo'lib boshqarasan. Bir jirni. Aytgan bu. Masalan, tol birisi. Olay degan nishikdir avroq bo'lar ol. Biraz yengileydi geli. O jirchilarning jirlarini jirlab, balki bolalarning tovushlardan. Sen aytam, shu jirchilarning jirlarini jirlaysan. Aynen. Tamaşaçılar, şurada işleyiz mi? Tırışıp qarayım. İş bala atasına yarı.
Ташлама береміз. Льготалар бар бит сенің. Удостоверение көрсеткенмейсің дос. Жоқ әлі. Olmadı mı öyle? Olmadı mı? Olmadı. Yok аны шунысы қызық ма Азат? Аны мына менде бит инде үш бала. Хатынныкы да үш бала эме? Теге бергә кушкач 6 булмый, теге уртак бит инде ул балалар. Удостоверение бер кешегә генә бирелә. Аны син үзеңә ала аласың, яисә хатынга. Аны мин хатынга алдырттым инде. Бөтен льготалар белән дә хатын хәзер итә. Кулланып җыри. Ә миңа юк. Lügatlar zor. Бек. Бездә бик зор. Кая куеп бетергә белмибез ул льготаларны. Әйтәм бит, безнең балага инде 3 яшь ярым. Без кадәр 10 меңенчеме шунда 8 меңенчеме участок артыннан торабыз. Lügatı boyunca. Льгота буенча, я. Бирегә тиешләр. Allah bilsin. Әйдә, ярар, иң беренче Салават абый Фатхетдинов менә. O Salatan bir küp kışı parodiya ko'rsatayım. Ну, инде журнал. Benim yasıtkanım yok. Aha, Bir tapırda yok. Bir tapırda parodiya sahanım yok. Önce lapına koyayım. Elek, onu kapıra eskiyle kişkine vakti. Aha, tak. Uftadıma hıdırlar yaz gibi gütedi. Şal şeşi gürsek de uftadıma. Мында беләсеңме? Мында Фатхетдинов белән Филзар Мортазинның ниләре? Катыш. Икесе бергә. Yo, әйдә алай булгач инде Элвин Грей булып җырлашыдык җырны. Ой. Әйдә Элвин Грей инде җырласың. Ага. Elvan Gırıncıları. Нинди җыры искә төшә иң беренче булып? Yağma yağar yağma, saçlarına dalma, tira tira tira. Başkasın bilmem, binler dinle bilmem. Elvan Gırıncıları. Uftanmayın işte uftanma. Уфтанмайды? Uftanma, kırmızılar, yaz gibi gütedik. Уфтанманы Рөстәм Закиров башкара микән? Uftanma da. Яра, Рөстәм Закиров. Азыр. Син, бик яхшы килеп чыга син Рөстәм Закиров. Min ezilenmiş. Evet diyor. Nikaş. Uftanma, kırmızılar, yaz gibi gütedik. Şal şaşın ursan da uftanma. Рөстәм Закиров шо? Рифат Зарипов. Я сиянның җырын яисә шул уфтанма. Рифат Зарипов ул биеп сикереп инде күбрәк. Anam. Deliktanım tuğan tuğaşlar. Kıraklı da şalar. Oynap gelip şalar. Biyip kungile şalar. Hey! Bu da biyip şalar yine. Şırlamadı. Миңа калса, так. Рифат яна килгәч инде Данир Сабировны да Aha, Daniel. күрсәтәбез. Данирның ул нәрсәсенә бәйләнергә була Данирның? Данирның Салаватны күрсәтүенәме? Daniel Salavat күрсәтә ул. Yılmay, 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 yılmay. Yılmay, yılmay, yılmay. Daniel rahmetsin ama. Тирән эчтәлекле, En ağır бик sözlü. мәгънәле. Ничекләр генә истә калдырдым текстын, бу җырның текстын. Һәм әйдә, Tamam Daniel şunu. тагын бер Данирны җырлары бигрәк күңелгә ятышлы булды. Ришат Төхвәтуллин. Ришат. Rişat Fatan'ın. Карабалыгы бәй, тыңлашы салгаш. Big Matojuro. Sula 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 bir sulaşın jiteminga tыңla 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 yürekке salanina yarat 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 yürekке yaz buldu kavat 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 sevgiler kanat. Бу татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен җырмы диге? Sula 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 Сула, дыши. sula. Ага. Бу Jırlarına jırıp çıkıp комментарийларның үзендә калдырын. Җыры матур, но комментарийлар үзендә калсын. Әдер саңламас Ришат дус. Һәм сыңгысы. Алсу Фазлыева булды. Әйдә, Алсу Фазлыева. Ну, ничек син? Син уртисыңдыр бит. Неужели син уртамыйсың? Юк, уртамыйм. Һә, барасы теге үзенә теге, ну, төрт теребиндән теге иде сәхнәдә түгел. Теге. Син бит шулай җырлыйсың дип. Белмим ничек менә. İyi jırlama bitti. Gastrolde gene. Ançık җырлый гастрольдә. Әтеемнең капкалары
Gel şolay aşık vursan, eli tağın uzak yılga, yıllar koyturga nasip bulsun. Başta şolay Sen bugün iyi kaçmışsın Azat. Koyturga nasip bulsun diye bitirdim bildim. Bugün sen bana urtadın mı indi? Şu malda. Bugün yok. İkincisinde İyi. Bugün başka bölmede yapacaksın yarar. Kişi başlıyor basın. Ya tüzi başlagan yerine Tübesiz yurtta yapacaksın bugün. Şu Azat, men kalsam, mene şunun için bu saray indi sana bugün Kukmara tabasını tapşırdık buldu. Lakin yok hali yok Azat. Başta aşna aşap karamışa. Tabada yok. Taba yok haliga. Aydak cemaat күпме көтәргә була? Аш. Нima уйламыша? Pişkendi. Каранди матур булып пешкән биде. Ай. Bunun bir tavada yılmayıp ata. Şişeceğiz mi ne? Ne tomatный pasta tege. Biz anda bitnik saldık cemaat. Күсәтәрәне. Bitnik saldık. Bunu ise. Kitken bitnik şu nimet mene. Men Türkiye'de bunu kursalar diye öğrene. Bunu aşkına salsam da şeker salsam da. Elbette. Çok bizde degustatsiya. Что айтып жамағат енді дегустация сарвақытта келіп жетті. Міне, бүгін біздің тапшырыбыздың екі спонсоры бірләшті мұнда. Генерал спонсорымыз Кукмара металл заводынан шыққан деп етек кастрюль һәм табаларында қыздырып пішірдік нәрсені. Біздің шығарылышыбыздың спонсоры болған Хатай маркеттан алынған мына бұл ризықлар білән мұнда ясмық аш ясадық. Шулай бит майларын қолданып, бүтнекләрен, бұрышларын, moyların salıp mene şulay ettirip mene şunday yasmık aşı gidip çıktı. Azat Fazlıyev başkarığında. Azat Fazlıyev başkarığında yasmık aşı. Şabat abi yok evet. Yasmık aşı. Yarar. İşimiz başta. Başta degustasiyasyımız mı? Sen tapşırı керек болашақ бұларына. Әйдә, дегустация күшкәнче, біз енді спонсорларыбыз турында қабаттан искәртіп болзық. Кәнемше бүгінгі шығарылышның спонсоры ол да болса Хатай маркет кибетләре. Казанда алар 2 адрес буенча урнашкан. Мулла Нурбакетов урамы 6 һәм дә Бауман урамы 68-нче йорт адресы буенча. Кстати, онытканча әйтеп куйым, әгәр дә сез TMTV промокодын әйтсәгез, барлык ризыкларга, продуктларга андагы менә нәрсә сатыла, бөтенсә дә 5% ташламага ия булачаксыз. Менә Әлі там нишкарда жібергендер, көріп тұрасың. Біз қазір шей ішешеміз семлен, башта ашибыз, анасын шей ішеміз. Классика жанры. Міне, аларда бар, бізде бар татарларда тәлқиш қалеуі, аларда пишмания деп аталау. Міне, шулық принцип бойынша әшәнілі. Міне, көріп тұрасың, пишмания дегенімі. Һәм, міне, бұда да шулық, ләкин аны шоколадқа үнчік деп етегінде. Шоколадқа маңғаннар деп етекменде, манып шығарғандар. Түріп, міне, шойы бізге алып келіп бүйділер бүгін. Шей ішешек біз ағының білен. Вот, жамағат, әгер де Түркия продуктлары ризықлары керек болса, рәхім етігіз Хатай маркет кибетлеріне. Сібір, екіншіден енді әйткенімізше біздің генерал спонсорымыз Кукмара металл заводы. Олар жамағат Инстаграмда да бар Кукмара official, яйса Кукмара посуды деп кірәсізді, языласыз Инстаграмларына. Һәм қарап барасыз түрлі акцияларыны, бәйелеріні. Шулай интернет кибет ашада сіз бүтін түрлі мына бұл табалар, кастрюлләр, қазандарға заказ бере аласыз, егізге хәтлі кетіріп берешеклер. Һәм де фирменный кибетләре бараларының Кукмарада һәм бар Казанда. Казанда инде әйткәнемчә хәзер 4 менә инде ачылды 5нче кибетләре, ул да булса Сарьевада. Менә аласыз бу Trend Style дигән линия һәрхәлдә менә бу таба өчен бүген Азат Фазлыев креште. Әйе. Бу башка табалар белән чагыштырганда 5-6 мәртәбә озаграк хезмәт итә. Менә. Әгәр дә инде дөрес куллана белсәң, сугышыр өчен түгел, ашатыр өчен, ризыкландырыр өчен. Ярар. Һәм карыйбыз, бирергәме сиңа бу табаны юкмы? Бурычта биринегә менә, бурычта кирәк. Без монда Төркия бурычта салган идек. Бурычлап яратам. Шундый Таба минеке булыр микән? Бисмилlah дип ашыга дип. Кайнар бит әле бу, әле пешеп чыкты менә бу. Азат. Хәтәр булган бу. Син булып пешерә беләсең беләй? Çok var mı? Ya ben alamışsın evet ya. Açışa beni. Kaç pişirmeye gerek mi? Yok. Hatta pişirmeye gerek mi? Yok. Bu aşkın yarısını beni alıp hadi gideceğim. Rahmet. Rahmet. Şabı var mı? Ay. Jingin mi? Ya.
Biz de ko'nglimizdan üzüp bermaymiz uni. Biz rohatlanib beramiz, topshiramiz. Bu bo'layotgan isim bizdan qabul etib olib qizim tuvi bilan da Bizim oila isminden de. Babishay bizning oila ismidan da Babishayga kelib bo'lmadi endi. Mana Babishayga ham tuman topshirdi. Bugun jingib chiqqaning uchun. Rahmat. Jingib chiqqaning uchun bo'ldi. Sineka. Kukmaradan sina. Rahmat Vizo. Ya'ni rohatlanib qo'llan, olsa qochib topshiramiz. Qiymoqlar bilan Zifa o'sib jitkachda mana bu tabada qiymoqlar bilan seni söylesin. Amin. Amin. Uzoq qashadi deb aytdik. Allah bersin. Allah bersin. Rahmat. Bo'ldi, qo'yib turasың. Shu bilan topshiruvimiz tamam. Oxirina yaqinlashdi. Ayda, tilaklaring bo'lsa, sen tomoshachilarga erishtirib, yerga oshash etaram. Ha, ko'pdan ko'rishgan yoqimli tomoshachilar. Shu temliklarida ko'pdan qatnashgan yaxshi o'kra. Bek rahat bo'ldi, Bulat. Şunapta temel rızıklar Allah bize tam kuruşlar kirliler nasip olsun. Esenlikte barı tek şatlıklı vakıgalardan barımıza kuruşup konser zallarında da motorcular bilen şarşılar nasip olsun. Şun köngülden yaratabız. Amin, amin. Azat, sen әлеге менә şey işatırım ha? Дегустациясы инде. Дегустациясы тирәлә. Дегустациясы менә бу тәмлек сынау. Достар, тәмлек рәш тапшыру бүгенгә тамам. Кайда? Шәпме? Хәзер миндә. Хәтер. Ашларыгыз тәмле булсын. Һәр атна сайын PMTV телеканалында очрашып торырга язсын, дуслар. Сау булыгыз. Рәхмәт Азат килүең өчен, яме? Хәтер. Хәтәй. Хәтәй маркет. Хәтәй маркет. Шәп.